Тирә-ягыбызның чисталыгы үзебездән тора. Соңгы вакытта контейнерлар янәшәсендә шүп өемнәре күреп, күпләр ризасызлык белдерә. Шүп шарның контейнерга сыймыйча тирә-якка таралып ятуында без үзебездә гаепле түгелме соң? Тик халык шүп шар контейнерларына нәрсә генә ташламый. Анда иске җиһазлар, машина тәгәрмәчләре, еш кына шәхси хуҗалыктан җыелган тиресен дә тутыралар. Күпләр контейнерларга бакчадагы киселгән ботакларны, корган агачларны, үләннәрне, төзелеш материалы калдыкларын ташлый. Гомумән районда әйткәндә төрле субботниклар оештырыла, чистарту акциялары алып барыла. Әмма ләкин мондый зур күләмле эшләр оештыруга карамастан, менә шушы шүп контейнерлары кырында җыелган төрле мусор, гомумән әйткәндә район үзәгендә таралып, урамнарыбызны, яшәгән кырларыбызны, йорт җиребезне пычратып, ямьсезләтеп тора. Бүгенге көндә Түбән Яркәйдәге полигон эшләп килә. Анда барысы да үз транспорты белән барып, бушлай шүпне бушаталар, шүпләрен шунда арыналар. Дүртиле милливатстрой тарифлары һәм нормативлары буенча контейнерларга тутыра торган шүп шарның яртысын анда ташларга ярамый. Билгеле булганча, контейнерлар каты көнкүреш калдыклары өчен куела. Әлбәттә, авыл җирлеге тырышлыгы белән контейнерлар тирәсе шүп шардан чистартыла, тазартыла. Ә бит мондый шүп шарны полигонга чыгарырга мөмкинчелек бар. Авыл советында шундый практика бар, менә күп фатирлы йортлар территориясендә яшәгән халык өчен арба кую практиковаться итә. Халыкны субботниклар үткәрергә чакырабыз. Мөрәҗәгать итсәгез, авыл советы арба куя, шүпләрне шунда тутырырга мөмкинчелек булачак. Хөрмәтле райондашлар, әйдәгез, бу язгы матур көннәрдә бар мәшәкатьләребезне ташлап, чистарту өмәләренә чыгыйк. Тирә-юнебез чистарып, матурайып калгач, язгы кәефләребез дә тагын күтәрелер. Шунысын да онытмагыз, чисталыкны җыештырган җирдә түгел, шүпләмәгән җирдә генә саклап була. Лена Насыртдинова, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.